Сәлем дуслар, бұл әйдә жырла проектының бірінші этабының үшінші шығарылышы. Жеңуші біреугіне болашақ, әлбәттә ул жеңушіге 100 меңлек сертификат беріләшәк өзінің видеоклибін түсірер үшін. Әйді ул жеңушіні бәяләүші жюрилар белән танышып китербез. Біріншілерден болып, ул да булса жыршы. И все. Илназ Гарипов дуслар, танышырайық. Илназ, сәлем. Xeyirli günler. Мына қазір бұл үшінші шығарылышыны қараушы біздің тамашашыларымыз десе келе. Фу, біз бірінші шығарылышыны қараған ек. Бұл әз балалар қоя бір шылмас қадырлысылар. Сізге ғана түгіл. Мына үшінші шығарылышта да мен өзімнің закончалықта қалам. Ең жоғары бал 4. Сенде, қағидада шондай. Күшлі болғанда мен мына бірінші шығарылышыны қараған болсам, онда шықты біреу. Мен оға 5 қойдым. Біреугіне ел, біреугіне еді. Гарипов фамилия ол. Илназ есімді. Бекзір рахмет, Илназ келгеннен үшін бекзір рахмет. Алға тоға таныша барабыз келесі жюри. Ол да болса ең зифабыз, ең моторыбыз біздің жюрилер арасында автор башқарушы композитор Татар радиосы тауышы Альбина Макакова. Ник мені отырдыңыз олар білен. Рахмет сізге шақыруыңыз үшін. Рахмет әти, Керек, әйді. Йоқ. Шамы кішік, шамы әйді. Нет. Әйді, 1, 2, 3. Ол битанда фонограммаға жерлайды радиода. Можно просто улыбнуться. Болды, енді менен нәрсе требовать. Давайте дальше. Һәм йомғақ ясаушы. Меңа қалса бүгінгі эфирда ең қырыс болыр ол. Бәлки не келесінше бекте юмор болар. Телерадио-ведущий. Орысша егеті Айваз Садыров. Айваз, сәлем. Үшінші шығарылышқа шақырғаныңыз үшін зор рахмет. Мен әлгі проекттің бірінші шығарылышын қарадым. Дұрысын айтканда, мен шушы жюриға шақырылсам, нендей болырмын екен деп қарап отырдым. Чөнки бик күпләре меңа қалса алар йомшақ бия қойдылар. Мен өзім үшін да қырыс, ләкин бик үмітләнәм, нақты үшінші шығарылышқа ең яхшы экземплярлар қарағандар дейді. Хәминде дуслар, үшінші шығарылышыбызның бірінші конкурсант кісі белән танышып кетербез. Ол да булса Хакимуллина Гүзәл. Тыңлыйбыз. Şeşim sütüm tarin dibler Derrez açtım varayım dip Şeşim sütüm tarin dibler Мен ау индеши. Açtım varayım dip Бұл сабантойдан болғай ме? Биылға түгел точно. Жоқ, биыл бір генә кеше сау. Бұл хаматтаға нейді шылап отырыр ме екен тегі? Выступа шатында. Güzel, молодец. Ескертіп бітем. Илназ семімізде болғанан бар, қолғанарға таныштырып бітем. Бізде минимум 1 балл, максимум 5 балл. Шушы аралықта енді жыршының жырлауына қарата, харизмасына қарата, қам ғөмімен енді өзіңіздің профессионал яқтан аны текшіріп бәйелерге керек болашақ. Максимум 5 балл. Итак, Илназ... Güzelге қоям 4-лі. Әлбәттә енді сенде. Еші мына кімдер бірінші тамақ келді. 4-лі менің үшін бик әйбәт бал. Мен оқытушы кіші, Айвазда оқытушы кіші. Сезілі? Әлі де оқыта болған. Енді 4 балл қойалам, чөнки жырлы бик чиста һәм бик җиңел. Бик җиңел. Ағылар. Шуңа 4 балл. Біздің мына бірінші қатнашушыларның проблемасы шунда, алда кімдер шығашағын білмейше, я аларға бик нык уңыш елмайырған мөмкин. Чөнки біз әле білмейбіз. Алда бәлки аңа караганда шарак булыр, біз моңа 5 қойып, яхшырак булыр, біз 5 қойырбыз. Шуңа күрә 4-ле онда да. 4-лі. Мен шул логикадан шығып, енді бірінші ойыннан осылай баштаған енді. Сен жайын таптың ана. Алға тағы давам етеміз достар. Муллахметова Гүлназ. Тыңлыйбыз аның жырын. Вақыт жетті ме? Вақыт жетті, мен алай тез жетір деп ойлаймын, ләкин 5. Ғайратлы тауыш, динамика, подача деп айтамыз. Тірі тауышқа. Тірі тауыш. И қырайындағы Керам Сатиевқа шоған байын ұстатты. Оның визида көрінмей бейді, жершанда есі көрінмей. Докажи, что ол түгел. Жоқ, тауыш. Қырайындағы Керам Сатиевқа шоған еді керек. Альбина, сен не дерсің?
Ну, бишле коймойм, точно. Чөнки ерактан төшерелгән. Наверное, юк. Эшле белән дүртле арасында. Күрдеңме? Минем. Шулай әле? Чөнки юк, теге без инде карыйк, һәрбер кешенең үзенең вкусы бит Әлбәттә, инде. әлбәттә. Үзенең вкусы, шуңа инде мин теге Шуңа үзенең профессионал фикерен татар тавышы кеше буларак. Әйе. Вот, наверное, все-таки Наверное, все-таки татарча кеше. 4 балл. 4 балл. Айбаз булды. 4 балл бирәсең, шулай бит инде? Дүртле. Әйе, все, үзе рәхмәт. Беләсезме, бу проектта аңлавымча без бит тавышка гына бәя бирмибез. Бу Юк, интернет әлбәттә. проект. Тулаем. Анда минде әлеге проектны оештыручылар белән дә сөйләшкәнем булды. Нидер бер яңалык булырга тиеш, ниндидер бер тәкъдим итүдә, бәлки репертуарда. Яра репертуарга без бәйләмибез, чөнки һәрбер кеше авторлык җыры яздырып, аранжировка ясарга мөмкинлеге булмаска мөмкин. Ләкин менә бу очракта чыннан да тавышка бишле куеп була, образ буларак, тәкъдим итү буларак, бу шактый классик алым. Менә киеменнән башлап, җырчының үзе тотышына карап, монда яңалык юк дип әйтә алмыйм. Безнең бу проект аңлавымча җыр сәнгатен, татар җыр сәнгатен алга сөрер өчен оештырылган, нидер үзгәрешләр кертер өчен, шуңа күрә тавыш өчен бишле куелса да, гомумән алганда дүртле. Мен калса, минем үз фикеремдә калам бу италан. Үзгәртмә, Юк, биш юк, икән биш. әлбәттә. Без рәхмәт. Алга таба дәвам итәбез. Киләсе егетебез, Теләчедән, между прочим, Теләчедән Галимов Данил. Күзләреңә карап сызсыз калам, әйтер сүзләремдә буталам. Фонограмма. Юк, просто барабан. Анда бер нотка китте, правильно. Чир югала, сөям сине сөям, кызып язмышлардан. Күкләргә ул димәк языла, бардын ямны урап ялкын уткан. Сөю дигән тылсым кабынга, сөям сине сөям, кызып язмышлардан. Күкләргә ул димәк Я компьютер обработки юк монда, компьютер юк потому что. Принтер белән обработка. Әйе. Юк, вроде и үзе җырлый, но как будто и яздырган. Юк, аларга ләзем алда Просто яраталар, өстеннән. алда нәрсә җырчылар сәхнәгә самонтаж кылганда. Инем эхо куй, эхо. Делай бармы? Делай. Эхо, алар бит делай дигән сүз, эхо. Нәрсә эхо куелган? Әйдәгез Альбиндан сорыйга. Әйдә. Мин Данилга куям дүртле. Миңа бик ошады. Молодец. Теләчегә кайтсаң ярый булай булгач. Ярар. Мен Илназ. мәскәү дүртле. Аха. Дүртле миңа ошады. Формат. Менә монда бер инде шундый аңлашылмаучанлык бар. Аның җыры матур яңгырый. Димәк, бу аны чын микрофонга турыдан-туры яздырмый. Ләкин менә яздырган дип алыйк, име? Яздырган дип алыйк. Миңа ошады. Миңа ошады. Почему бы и нет? Ну, көчле 4 балл куйдым. Әлбәттә. Айваз. Бу интернет проект буларак мен Джастин Биберны искә төшерәм. Джастин Бибер нәкъ шундый лирик җырны гитарага җырлап чыга башлады аудиториягә. Шуңа күрә ныклы дүртле билгесен куярга була. Данилга уңышлар. Әлбәттә. Татарча Джастин Бибер булып Әлбәттә, тавышы матур. Миңа ошый. Без рәхмәт. Алга дәвам итәбез. Менә бу Галимова Ильвина ни белән безне сөендерер икән? Şiller ise sulara Кояшны оялыштыра Бишек тау киткән. Юлада сынура агып тора Бу интернетның нәрсә икәнен яхшы белә торган кыз, интернетта бит Белә бит, яй белә. алыр өчен Белә. сыйлаулары кирәк. Без турыдан Әлеге кызга мин куям дүртле. Беләсеңме нәрсә өчен? Чөнки менә әлегә мин теләгән яңалык юк, һаман юк. Миңа калса, мин беләсезме, эшле куясы килгән, ләкин инде менә шул академик вокал азрак кенә буза, ничек бар шулай булырга тиеш. 4 балл. Без рәхмәт. Мин Альбина. дә дүртле куям. Чиста җырлады, ләкин менә Не зацепила опять сине, не не? зацепила. Юк, Ну, мәши еще хотя бы, бер бар. Мин дүртле куям, потому что ул малай. Мәши ошамадымы ни сиңа? Ошады. Мәши Шуңа күрәсең өчен сразу бер ялап балл. китте. Бу 2 булырга тиеш. 4 балл. Юк, Үзгәртмисең. матур җырлады. Әйе. Айваз белән мин Дус, согласна дип әйтим русча. Килешәм аның сүзләре белән.
Ну, яңа төрле бер нәрсәләр ишетәсе килә. Камалов Рәзил дигән егетебез, бәлки Баянис Камалов Разил. тикшерәбез ка. О, менә, Шат бүген, менә. йөрәкләр сөенә, Изләткә. йөзләрдә елмаю, бәйрәмдә без бүген, Айфара. без бүген. Нигә син шибәр кыз? Бик моңсу торасың, Просто таныстан. оялма киләле, тиңсез бит син үзең, син үзең. Модуляциясы скорость пешерде. Тәмлек җырлар, Кушымтасы бу. әзер син белән. Бу редакторларга алышан күрәсеңме? Ул секунд алып торыр. Опа, биттек мәне битте. Бында егет кеше чыгыш ясагач, кыз кеше җавап бирсен әле. Юк, менә ул тавышын тиз әйткән. Юк, үзе булай җырлагандыр ул. Дала. Конкурсның нәтиҗәсе булар. Бana puluk sizden programı Bunda en bilemesi. Koyamay. Үчле, потому что мәче юк. Үчле. Үчле? Чөнки тиз әйткән тавышын аңлап булмый. Бәлки Вот үзе за тавышын юмор, дuydu. конечно, дүртле куярга була, вот юмор все-таки присутствует. Теге, ну, Нәтиҗә нинди? эшле. Күп дисеңме? Эшле. Ә моның өчен Мин юкмы? юк. Бернинди. Рәзил, мин тырыштым. 4 балл. А меня kalsa men 3 балл, 3 балл гафу. Dürtleni ne için? Настроение için. Настроение. Biz bittiğinde profesyonel yaptığına koyarız. Anlaşılan deyip. Benim keyfini көтәрде. Инде шундай кызык элементлар бар. Dürtlü. Dürtlü. Рәзил Гафуев, Рәзилгә бу очракта мин куям эшле. Ни өчен дигәндә, менә кайфны күтәрә ул бер тапкыр. Безнең бит проект ул бит беренче турдан тора. Әле икенче турга чыкканнан соң, менә шушы тур кысаларында нидер фрик буларак, кызыклы номер буларак, каламбур буларак ул кабул ителә. Ләкин әгәр дә ул артист буларак кирип китсә, Әгәр шул шушы жанрга туры ул тавыш мөмкинлеге дә шуның кадәр дип аңладым. әзрәк кенә ул танасы. Шуңа Гафуев эшле. Муханова Алена, Валиуллина Нурзидә һәм инде Латыпова Ралия. Тыңлыйбыз трио. Күпме юллардан соңар кичтем, күпме чакрымнар атладым. Синен матур, синен кадерлерак, мин үтә җирне тапмадым. Сагынганда җирдә ямлы, Нәрсәдер белән Зөйләйш бу. Yok. Булгар кызлар. Болгар кызлары. Соф хисләр. Софислар, Арча халык ләйсән ансамбле. 95 ел исәнмесез? Юк, монда профессионал буларак бернинди Профессионал, титрлек да. сүз юк, ләкин менә әлеге дә бая яңалык, име? Безгә нигәдер Нәрсәгә без 90-нчы елдагы трендны яңалык итеп хәзер кертә алмыйбыз. ул яңалык була алмый, беләсезме? Яңалык ул аның жанры бар бит инде, име? Әзрәк кенә вакыт үткән, күбрәк вакыт үтәргә тиеш. Гомумән менә Буса яңа булмады инде Айсабыз. хәтта менә күзалма мин ничек күзалма китерәм? Әгәр дә шушы Минеке коллектив дүртле язып эстрадага чыкса, ул коллективка аудиториянең кызыксынуы булмаячак. Әгәр яңа аранжировкага шундый вокал белән Юк. трио тавышы кертеп барасың. Алар исемнәре бар. Трио Бәллүр дип атала. Профессионал булганлыклары өчен дүртле, ләкин гомумән теге Бу теге син изләгән түгел кабаттан. Син изләгән түгел бу. Юк, Бу юк. вау түгел. Яга. Вау түгел. Ха, вау микәнен безнең Дүртле. дүртле. Дүртенче булып барасың. Чөнки алар егетләр түгел. Эй, Башка булай егетләр. Койш. Дүртле. Нәтиҗәсе ни өчен дүртле? Нормально. Ни өчен дүртле? Дүртле. Профессионал. Килешәм. Yok, профессионал yoqdan, на самом деле, прям бишле қойып была идеально. Но Стандарт ансамбль. что-то да инде. Алсу Идрисованы тыңлап китәбез дуслар, аның музыкаль бүләге белән. Мин оештыручыларга бер генә сорау. Ниндидер конкурска таләпләр куелдымы? Яисә бу ирекле конкурс? Ирекле. Үзең теләгән җырны җырлау мөмкинчелеге. Анда ярый операда, ярый шансонда, ярый ничектер бер шансонда ишетелмәде кызганча каршы. Мин әйтәм бит, идея буларак, проект буларак мин эшли куйыр идем. Ләкин мине хәзер монда аша бетерәчәкләр профессионал тавышка кем эшли куя дип. Йо, монда без син тавыш өчен түгел. Син гомумән әйткәндә, нәрсә? Хезмәт, талант, техника, исполнение өчен мин дүртле. Мин өчен куя алмыйм музыкант буларак.
Әмин қоям. Сен қоя аласың. Жоқ, мында қазір бүтін кіші дүрт қойғай. Мен нәрсе үшін қоям, ғафу ет, мына нешенші болып шығып жасағанын білмеймін. Қазір бүтін үстіне дүрт қойсақ, андасын біздің конкурс болмайша, дүртте үш, біздің қазір бір қыз бар. Біздің бар Альбина. Иә. Үшінші вообще, үшінші аның неше фикір ертуін. Кайфы неше болғанда жеп қойғанда, солай бар. Обычно қыздар жыласа, бұны жыласа, ол дүртіне қоя. Айваз бар, қазіргі заман эстрада талаптарын біліп ішлей тұрған. Шоға бет, мен бар, музыкал білімлі. Шоға көре. По приколу Альбина отырып. Просто кадр мотор боларға. Айваз білен екі просто Альбина задачасы шу. Бақасылы момент болғанда көрерге. Бақасылы момент болғанда қойсын сайларға кен білмей ашын тігі. Сен ешбересің, қойсын сайлы тігі. Альбина қойсын сайлы шана отыра зайын. Yok, ben уже чувствую такие передачи, что было дальше, как вот. Что за издевательство? Yok, на самом деле, мен үшлі қоям. Профессионал yoqdan идеально шынлап, ну, мен оратоймады жерлар. Шайхутдинова, Ойгүл. Тыңдаймыз. Ертіп тұрып суға барам, қомыр басам, икмәк салам, қой ширлерді мұшамай. Ертіп тұрып суға барам, қомыр басам, икмәк салам, қой ширлерді мұшамай. Dört. Ақыры мощный болды. Шоқол. Дүрт бал. Dört, әлбәттә. Дүрт сенің максимал бал, біле біз ансаң? Максимальный вау түгел. Нәрседер ойлап шыққан, dört. Бүгінгі күн тәлеплері білен қарағанда, шыннан да нейдер яңалық бар, ләкин бүгінгі күн тәлеплері білен Глобал қарағанда, яңалық түгел. Бір үш жыл иттері керек еді. Екі қошық алып. Дүрт, яра, дүрт болсын. Дүрт бал. Оригиналлығы үшін болса да. Альбина? Дүртлі. Неге бишлі? Шеке меға баттырдар. Сен бітлейіп тұрламадың аны? Мне не хватало вот это чуть-чуть вот ритма. Әзгіне. Ну, бас yoğanda айтыр. Әзгіне артқарақ барды. Шуңа мына менің құлақлар әзгіне ауыртты. Чуть-чуть. Мұнда титрлар шығашақ Альбинаның нәрсе айтырға тілегенін. Ақырдан WhatsApp-ға жібересіз организаторларға. Яра, дүрт бал, Альбина шылай бет. Дүрт бал сенеге, алға тағы дуам етеміз. Низамова Рузиле. Қызық проект көрем. Тыңлаймыз. Bütün нәрсә сине хәтерләтә. Bütün нәрсә сине уйлата. Уйласам уйларым, жырласам жырларым, сағышымны ғына яңарта. Таңнар атса таңнарым. Мұнда iki яқлы фикер туа менім. Нендер аниме стиліндегі тіге картина көреміз ме? Аниме. Хам татар жері. Әлі, көрдің сіз что-то? Аниме. Мұнда тіге качество съемки. Бит мотор қызыбыз жырлы емен шуа бет. Şeyin içmeyen mi? Бар бит. Мотор қыздар бар. Бар аниме. Альбин түгіл. Бар Альбина, үшінші категория. Үшінші тур. Білмеймін, әдеміз тыңлай қалы. Сен пока бал бермей тұрасың, или нәрсе? Дүрт пе сен екен, нешек? Илнас. Несе сен? Сенен сұрой, Илнас, неше бал? қарама. Дүрт бал. Мен бүгін что-то бек жебіп кеттім әлі тіге. Менің ғұмын үшілі қойғаным мен. Келеген жолдан что ли? Қойдың тұрмыз? Мен дүртлі қоям. Дүртлі? Себебі нейді, неге биш түгіл? Шеке Битлста дүрт кіші. Жоқ. Аргумент? Тоже бар на самом деле. Просто, дәрі оңалғы ештерс келе бейт. Ну? Все, дүртлі. Курс доллар айтқан болса шонда. Бүгін мен атыш кіргірі. Дүрт бал, яра, бек рахмет. Айваз? Мына комедия алсуйды ма біздің? Академик бір қыз жырлады. Алсу. Ана, конечно, болмасан үшін бұл қызарды ішлі қоям. Үшлі қоясың. Гатауллин Булат. Bir нәрсәдә хәзер мөһим түгел, сүзләр, үзләр, читләр, ишелләр. Торам ярда юылып вакыт белләр. Биш. Наконец. Мен ойлаған едім дүртлі қоярға. Шишимидә түйін ашу, қашуда юк битлек артын. Қазір көзіған кетірегіз. Шушы жерға аранжировка, заманша аранжировка кіртіп қыстырып жіберсек, ол көйлесі қалдырып.
Қатына Шатты, хайповый, шундай чыгачак, шуңа күрә 5 ле. Білесізме? Бішле. Мен енді ғафу етіңіз сөзіңізді білдіріп айтайын. Мен ойлаған енді, дүртлі қоям деп. Яра картина матур, укулеле бар, яңалық бар, ежірді башылады. И вокал да бар. Шуңа күрә 5 ле. Сенеге 5. Подход бар, әйе. Стиль съемки независимый. Низкий шундай. Жыр, репертуар келен білмеймін, бұсын ясма жырым екен. Қайдағы сыйырларға көрінмей. Хәзіргі заманға туры келе тұрған жыр. Әйе, стилистикасы. Чөнки білесің, мен менә мин шушы проектны оештыручы егетләр белән сөйләшкән идем. Татарча жырлау, татар халык жырын тәкъдим итү. Интегрировать итү. Менә шушы Юк, гомумән әйтәм әле, башкаларның татар калфагын киеп жырлау, ул да булса экранга бала керткән кебек. Теге балага бит каршы сүз әйтә алмыйсың. Монда да әгәр дә татарча жырлаганга начар әйтсәң, син автоматик рәвештә начар кешегә әйләнәсең. Шуны кулланалар. Теге син татар жырлаганлыктан начар әйтә алмыйсың. Хәтта начар әйтсәң дә син үзең начар булып чыгасың. Менә бу егет нәкъ нәрсә кирәк икән аңлап тәкъдим иткән җыр. Бюзер рахмат, бұл сенің көчле 5 бар. Сенікі де 5. 3-5-лік бізде бірінші мәртебе бұл шығарылышта Миндубаев Фаиз. Тыңлаймыз аның жырын. Керегімді сүйрейтің, ғазапларға саламашы, сандуғаш болақ сарама. Бирді үшлі қойып қана қара деп қарап тұра. Бітті әлі ба? Біттім не? Сөйтіп burada қызыл yanınızda. Қызып қана кәнейді. Әйел мен дамашы. Мен бұл егетке дүртлі қоям. Чөнки анарға нендейдер икенче түрлі матурақ деп әйтейін де. Жыр даже берсәң, уланы башқа түрлі өзінше матур етіп жырды алашақ. Чөнки тауышы бар, тембрі бик матур мен ашады. А машинасын неше кейсен? Машинасын ихтибар етмәнім. Рұқсат etsәгіз мен үшлі қойым әлі. Рұқсат етеміз, сәбәбі нейді? Сәбәбі, менә мен енді профессионал yoqdan матур һәм дөрестән дә теге профессионал yoqdan булмаса да теге табигать биргән талант белән матур җырлаучылар арасы аларга бит дүртле куйдым. Хәзер инде ничектер дөрес булмас. Менә нәрсәдер җитми, эшле. Эшле. Айваз. Мин әлеге егеткә эшле куярга мәҗбүрмен. Илназым фикере белән уртаклашам. Өстә конашым әйтәсем килә. Гомумән алганда нидер урта сыйфаттагы башкару. Менә жанрын әйтәйин дейм. Урта сыйфаттагы аранжировка, урта сыйфаттагы җыр. Шуңа өстәп бик профессионал булмаган вокал. Шуңа күрә эшли. Нигезі рахмат. Әгәр дә вокал әйбәтрәк булып шундый стильдә җырлар булса, укырга мөмкин. Һәм без аңа бу егеткә уңышлар телибез килә, чөнки Чөнки эшле куйганда һәммә уңышлар теләр. Күргән яклары бар. Әсәрәк бал куйларда уңышлар сен анларсың диләр. Кемнәргә бал яхшы куелган, аларга уңышлар кирәк түгел, потому что алар бәхетле булсын. Синнән дә кеше. Татар җыры куймаган өчен җырында билгене чыгырга була. Дәвам итәбез. Загреддинов Илмир үзенең гитарасы белән. Бу бәхетле төркеменә сайсытмызмы? Аяк икән, сөю белән тулы чак икән, каеннардан яқты нуры тама. Каеннар аяк икән, сөю белән тулы чак икән, каеннар. Дөрес уйныймы? Егет молодец, тырыша, дөрес уйный, дөрес җырлый. Ләкин гитара әзрәк кенә бер тоналистә, вокалы икенче тоналистә. Шуңа күрә беренче китә белән без бит әле программа башында караган идек, бер егет уйнап җырлаган. Инде әзрәк кенә аерылалар, шуңа күрә мин үземнең амплуага кире кайтып эшле куям. Актаныштан Актаныш ерак. Сабадан булса әле хәзер инде сабар. Әйе. Ну, Актаныш юк, безнең бернидә аерма юк. Хәтерләсәм мин Арчада Ерак кайда җитә алмыйлар. Арчадагы якташларыма да эшле куеп утырган идем. Бик зур. Альбина. Ну, эшле белән дүртле арасында торам инде. Эшле, наверное, чөнки гитарасы белән үз тавышы ничектер дөресе кирәк. Дөресрәк. Яраштыргалаштыргалаштыргалаштыргалап. Şeylerini bu üzülüşüm. Җишмәгәндә бит әле. Исе бере. Уже переснимать это. Без никак. Переснять была дөрес. Ничек түзәсең сен Переснимите немедленно. 3 бал. 3 бал бирәмәйем. Сен ошамады алар чөнки. Ошады инде, ошамады бит аңлый. Талант туры килмәде. Әйе. Менә безнең гитарда
ойнап жырлаған бір егет бар еді, аңа дүртле қойған едім. Аның фонында моңа да дүртле қойсам ғаділ болмайшы. Әлбәттә. Тыңлап кетейік, Гараева Резиде. Картинка меняется. Мен ішін қоям. Оңашылды? Альбина? Ну, тоқтаңыз, ішлейлі дүртле. Та мен латизгіне бұлдырам. Жоқ, менің қоясы келмей, просто так енді. Мен профессионал жыршы тігі болмасам да, мен жырлайдым, өз мұғым білен бекенде, өзім нешік чувствую. Композитор болырақ, Шуңа нешек мен сена? тігі слишком нетесі екен. Тоже композитор қыз, кстати. Білесің бе, бұл тапшырдан соң Білесің. білесің мен көп негатив явашақ. Чүнки мына бұл стилдегі жыршылар, мына шулай жырлаушы жыршылар халық арасында популяр, олар көбірек популяр өз ауылдарында, шәһәрләрендә, районларында. Білесің бе, біз нешік аша яшақлар. Ләкин Нәзірек кінамда атқанилер болды вокалда, неде біз енді ғайбілі түгіл, өзімізді білемді біз өзіміз кетіртіп отыртмадық. Ескерте қобаттан бұл апа оқтаныштан. Ішлі. Қайтмесің екен оқтаныштан, соты пушиян электрелер сені. Әдегіз мен дүртле қоям. Аха. Оқтанышқа қайтасы келді. Алғада одам етеміз. Альбина, сен абеке оқындық, Йоршаллыдан. Зарипова Лилия. Тыңлап кетеміз аның жырын. Айтайыз, Альбинаны тыңлап кетейік. Башта. Шойық жерлей аласың ғой, жоқ ме? Ну, Айвас, мен ақосына сема қоршы келешек сәгені бұл жыры ақа. Әгер де біздің программа, әгер де біздің тапшыру, Бұнды, ләкин бұндай номерларында болуы... ешеге хақы бар ма? Әлбәтті. Бар. Ләкин икенші оберткада, икенші тұшылықта. Икенші тапшыру болса, әйтік, мәселе біз опера жыршыларын бейелесек, мен бейелей алмас едім. Мен бейелей алмас едім, ләкин мен шушы форматта, шушы қысаларда бейе берсек, мен үштен артық бейені қоя алмайын. Бұл қызға қоясың үшіне. Дүртле, чөнки мен бұл типтағы номерларға дүртле қойып бардым. Мен білем, ол нендей қызмет екенін. Алдан ұғайтып қойған, міне кімдер бізді қарай. Қызғанша қаршы біз тыңлаймыз куплетларына вокал ашыла аның қошымталарында. Шоға көре біз бұны аңлаймыз, ләкин шуны да еске алып дүртле. Дүртле бұл окончательный біздің... Сен подсказка еттер ме айтамын? Альбина, кейкен? Тоқталі. Нет, мен қоям дүртле. Чөнки профессионал yoqdan ул бишлелек жырлыйдыр. Но біз бит клип турында сөйләшәбез. Клип төшерәчәкләр. Һәм шуңа минем күрәсе килер бүтән төрләре. Без клип карыйдыр инде. Мин дә аңламадым. Бу клипның башлыгы да. Бу клип 100 мегалек түгел. Ну, 4-5 гигабайтлык клип. 4 бар. Да. 5 қоймайсың ба? Юк. Түштімі? Жәмәғат, қаменде бүгінгі шығарылышының соңғы видео тосмасын қарап кетірбіз. Раил һәм Хаким. Видео тосма. Марсель. Қалай айтамасың ба? Бұларда Ну, етеріміздер. Кірсен кәне достар. Үшлі қойсақ біздің ортақ достарымыз енді ашыларылар. Шуңа көре, бұл... Әміне өзің профессионал яқтан, Илнас. Бұл хайповый бір. Профессиональный яқтан мұнда енді бұл дүртлік.
4 Ну, сен максимал балл. Балл. Бұл нашар түгел. Балл. Достарымызға сәлем. Біз тағын бір тапқыр біз мен өзім яқтан объектив боларға тырышамын. Дос түгел арша оқтаныш айырма жоқ. Оқтаныштан банды клип жасайсың сен оларға. Автоматтар белән. Айбас, сенге ақша дос мекен ады, қарап кеттік әрі. Мен бұл егетлерім белән дос түгел біріншіден. Аха. Мен оны білмеймін. Продукт булара алар шықсалар қазір. Пятерочкаға. Алар шықсалар, аларға клип түсіруге бола. Хәтта білесің, мен бұл жанрда эшләгәндә клиптің да ижад өчен мөмкинлекләр күбрәк ачыла. Әйтсәң, шул академик башлаган җырчы кызга продукт төшерү кыенрак булачак. Анда бик нык зур драматургия кирәк. Буларга драматургия кирәк, мен идер теге Руслан әйткән по приколу да төшереп була клип һәм ул атырга мөмкин. Ләкин мен аларга бишле куйсам хәзер, шулай ничектер аларның мөмкинлегеннән югарырак булачак. Ләкин 4 куйсам да алар үтәчәкләр аңлавымча чираттагы турга шулаймы? Ну, Альбин антырал ул чиракта. Альбин. Юк, мен куям 4-ле. Бу яңалык. Ну, менә бүгенге көндә бар. Рэп Яңалык, рок яңалык, бұл альтернатива. Ну, алар үзләре җырламады, во-первых. Беренчедән. Үзләре җырламады. Ана барып Альбина җырлап кайтты инде. Вот, беренчедән алар үзләре җырламый, видеода. Да? Ә син теләгән идең, алар килеп җырластар монда. Мен теләгән идем, юк. Ну, зачем это? Ну, что за фигня? Я прям сейчас уйду. Что за... Альбина, вот тебе такая роль, наоборот, киряк, вот такая роль хорошая. Ну нет, почему я что-то говорю? Да, как будто я не знаю, тупая какая-то. Михеева этим берет. Ну нет, я не хочу. Это же Нет. Да. Это девочка, это милота. Альбина туз күп калмады, әзгенә сам калды. умный был бы труд, никому нахер не нужна, Альбина, понимаешь? Да мне не надо, чтобы меня запоминали или забывали. Жырлап или жырны, татар радиосы. Тебя запомни, какая ты есть. Так, все. Син теләгән алар егетләр монда Bu килсеннәр. егетләргә куям 4. Жырламады. Менә ниһаять инде без барлык видео тосмаларны да карап бетердек һәм сезнең игътибарыгызга киләсе этапка үткән җырчы егетләребез, кызларыбыз белән таныштырып китәсем килә. Хакимуллина Гүзәл, Ура. Мулахметова Гөлназ, Галимов Данил, Галимова Ильвина, Беллюр Төркеме триосы, Шайхутдинова Айгел, Гатаулин Булат һәм Раил белән Хаким рэп төркеме. Үтәчәк алга таба. Бу инде егетләр, Альбина, бу инде сез тайлаган җырчы егетләр, кызлар. Һәм инде алар турында, һәм инде тулаем шушы проект буенча бер-ике сүз Илназ, синнән башлыйбызмы? Бик зур рәхмәт. Беренчедән, оештыручыларга, дөрестән дә бу татар халкын, татар мөхитен ничектер җәелдереп җибәрә торган. Селкетеп җибәрә торган инде бушка түгел. Күп конкурсларда айырмалар буларак, моның есть за что побороться дигән 100 мең теге аз акча түгел. Һәм инде дә мин дөрес аңлагыз кайбер кешеләрдән гафу үтенәм. Шулай бәлки корырак булганмындыр, бәлки инде үземнең фикеремне әзрәк кыстырганмындыр, ләкин сез молодцы, барыгызга да бик зур рәхмәт. Актанышка гафу итегез дигән инде. Актанышлар гафу итегез, мин сезгә ышанам. Бик зур рәхмәт, Альбина. Рәхмәт бик зур чакырганыгыз өчен. Мин Просто хорыз уже даже сидели. Смететь. Потому что я знаю, что... Где харап торган Все, кушты? подождите. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Чөнки мин беренче тапкыр жюри әгъзасы буларак утырам. Дөрес әйттемме мин? Әгъза буларак утырам. Һәм инде барысы Да, бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Артур. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен барлык катнашучыларга мин уңышлар телим. Миңа уч тотмасыннар. Шуңа Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт Альбина килгәнең өчен. Бер-ике төрле сүз, Айбас. Булар күпсезгә төрле. Ия, бер-ике. Әлеге проектның бу икенче туры гына, шуңа күрә монда хәтта кайбер бәяләребез кемнеңдер кайфын төшерсә дә, әле бу соңгы сүз дигән сүз түгел. Бара өченче тур. Чөнки өченче тур иң гадел, иң дөрес, ә без үзенә күрә бер иләк кенә, безнең иләк кайбер җирдә вак, кайбер җирдә эре булырга мөмкин. Шуңа күрә азмы күпме менә безнең объективтан чыгып, 3 тапшырыдан чыгып, нидер бер картина ясарга гына булыштык. Бездә түгел монда хәзер иң теге
зур вазифа 3-нче турда. Шуңа күрә менә барлык 3-нче турга чыкканнарга чыннан да уңышлар теләп каласы килә, ә чыкмаганнар әле мондай проектлар күп булыр. Чөнки бу үзенә күрә бер башлангыч гына. Интернет проектлар, вокаль проектлар, алар артсын, алар күбәйсен һәм менә катнашылмаганнар безнең фикерләрне тыңлап, тагын яңа әйберләр тәкъдим итсеннәр. Бездә рәхмәт агас. Бер укшап алыйк. Бездә рәхмәт. Җәмәгать, менә ниһаять безнең беренче турның 3-нче этабы да ахырына якынлашты. Инде кемнәр алга таба үткәнен без инде элан итеп җибәрдек. Аларны инде сайлый аласыз. Яраткан җырчыгызның исемен комментарий өлешенә калдырып, һәм мин әлбәттә беренче канал аккаунтына кирип теркәлергә дә онытмагыз. Бу әйдә җырла. Сезнең белән идек. Параза, бездә рәхмәт. Киләсе 3 ярашуларга кадәр пока.